Менә шулай машинага утыртканнар да урлап алып кайтканнар киленнәрен Вахитовлар. Шөкер, 2 йодрык бер дистә булып, бүген дә дус тату яшиләр. Татар телен саклап калыр өчен без һаман балалар белән татар телендә сөйләшәбез, татар телендә аралашабыз. Әби-бабалардан калган йолаларны әниләребез безгә әтиләребез сөйли балаларга. Biz үйдегі татарша сөйлешуге тырышабыз. Козоннарга барсак та татарша сөйлешуге тырышабыз. Нинди матур минем туган ягым, җир шарында тиңнәр юк аңа, киң кырларда үсә мул игеннәр, шаулап ага озын елгалар. Туган җирем, Татарстан, үз иркеңдә мәңге, шат яшә. Кышларың да синең гөлем диеп, саф татарча миңа эндәшә.